Hammasına da bir zor rahmet. Şimdi tabiatni saqlaw elbette kişilik dünyasında en birinci sırada o bizning tüm buruşlarının birisi. Priyatilar, şimdi şiirliklerimiz turunda biz elbette her birimizde buruşur bolga tiyişli. Şuna göre ekologiya temasına bağışlı şunday çaralar her vakit her daim bolga tiyişli. Тиктималгагына түгел, шәтки җирлеген без тиктималгагына сайламадык, чөнки шәтки җирлеге аның мәктәбе бүгенге көндә экология буенча зур эзлекле эш алып бара. Бик зур рәхмәт итәс килә мәктәп коллективына, анда укучыларга. Арасында өсүп килә, катнашкан балаларга, ата-аналарга бик зур рәхмәт әйтәм. Бик рәхмәт дигәндә киләләр, һәм дөрестә булды. Беренче чиратта монда җыелдыгыз, килдегез, шәткене күрдегез. Шәткегә беренче басучыларыбыз да бар. Барыгызга шәтки җирлегендә сәламлыйм. Катнашуыгыз өчен, шундый кышлар өчен, кышы яллар өчен зур рәхмәт. Молодцы, бик күркәм.